Күренекле әдип, публицист Гадел Кутуй, тулы исеме Гаделша Нурмөхәммәд улы Кутуев 1903 елның 28 ноябрендә Саратов губернасы Кузнецк өязе, хәзер Пенза өлкәсе, Кузнецк районы Татар Кынадасы авылында таза тормышлы крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Башта үз авыллары мәдрәсәсендә, гаиләләре күченү сәбәпле 1912 елдан Шулук губернаның Алексеевка авылындагы рус мәктәбендә, соңрак Самара шәһәренең рус-татар мәктәбендә укый. Самарада эшчеләр клубына язучы Александр Неверов җитәкләгән әдәби түгәрәккә йөри. Үзе дә әдәби иҗат белән кызыксынып китә. Клуб сәхнәсеннән укылырлык пьесалар иҗат итә. 1920 елдан Казанда, 1922 елга кадәр Казан политехник институтында укый. Аннары 6-нчы берләштерелгән татар-башкорт командирлары мәктәбендә укыта. 1929 елда Шәрык педагогия институтын тамамлаганнан соң урта мәктәпләрдә Казан авиация техникумында рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Казан коммуналь төзелеш инженерлары институтында гыйльми секретарь булып эшли. Шул ук вакытта хикәяләр, пьесалар яза. Республика вакытлы матбугатында күп санлы филетоннар, очерклар, мәкаләләр, Татар академия театрының һәр спектакльне диярлек рецензияләр язып бастыра. Кутуй шигъри форма өлкәсендә экспериментлар ясый. Конструктивизм рухындагы композиция алымнарына, революцион романтик образларга мөрәҗәгать итә. 1925 елда Көннәр йөгергәндә исеме белән чыккан беренче җыентыгындагы шигырьләрендә футуризм йогынтысы сизелә. Аның 20-нче броневик, Октябрьдә, Тимер чәчәкләрдән, Эшче шагыйрь һәм башка шигырьләрендә халыклар дуслыгы, җәмгыятьтәге революцион үзгәрешләр, социаль гаделлек өчен көрәш темалары күтәрелә. 1920 еллар ахырында бер төркем яшь язучылар, шул исәптән Гадел Кутуй да махсус оештырылган җидегәнчеләр эше буенча контрреволюцион эшчәнлектә гаепләнеп кулга алына. Тикшерү эшләре 1929-30 елларда бара. Гаепләре булмау сәбәпле гаепләнүчеләр аклана. 1930 еллар Кутуй өчен иҗади яктан күтәрелеш чоры. Ул яңа кеше һәм социалистик әхлак формалашуның гаять катлаулы процесс булуын күрсәтергә омтыла. Фәрзәнә, Солтанның бер көне, Вөҗдан газабы, Нишләргә хикәяләренең Балдыскай, Күк күгәрчен, Җавап һәм башка пьесаларының Сәлимә поэмасының геройлары автор идеалы югарлыгына күтәрелгән талантлы, көчле, хыяллары һәм гамәлләре белән киләчәккә ышаныч тудыручы яшьләр. Язучы иҗатының иң югары ноктасы 1935 елда басылып чыккан Тапшырылмаган хатлар һәм 1944 елда дөнья күргән Рөстәм маҗаралары повестлары. Тапшырылмаган хатлар повестының асылын татар хатын-кызы язмышы билгели. Яшь ир белән хатын арасында туган конфликт гаиләдә хатын-кызга карата патриархаль һәм яңа карашлар бәрелешен чагылдыра. Әсәр тиз арада популярлык казана. Советлар Союзы һәм чит илләрнең 15 теленә тәрҗемә ителә. Соңрак 1960 елда аның нигезендә татар опера һәм балет театрында музыкасы Җәүдәт Фәйзи тарафыннан иҗат ителгән шул исемдә опера. 1961 елда татар күчмә театрында пьесасын Габдрахман Минский язган спектакль куела. Ә инде безнең көннәрдә 2016 елда бу повесть буенча тулы метражлы нәфис фильм төшерелде. Гадел Кутуй 1942 елның 25 майында үз теләге белән сугышка китә. 75-нче айрым гвардия миномет дивизионы составында Көнбатыш һәм Дон фронтларында, аннары 3-нче гвардия миномет бригадасы командиры адъютанты вазифасында Брянск фронтында сугыша. Кызыл йолдыз, 1-нче дәрәҗә Ватан сугышы орденнары һәм медальләр белән бүләкләнә. 1944 елдан гвардия кеше лейтенанты Гадел Кутуй Кызыл армия фронт газетасы хәбәрчесе. Катлаулы шартларда да ул әдәби иҗатка вакыт таба. Әдипнең сугыш чорында язган
біз Сталинградшылар Қанжар кебек әсәрләренең, Сагыну нәсеренең геройы, үз-үзен аямыйча көрәшүче, туган ягын үзелеп сагынучы, җиңүгә тирән ышанычы булган гади сугышчы. 1945 елның кышында Висла-Одер операциясы барышында Гадел Кутой бик каты салкын тидерә. Әмма хәле авырайып, госпитальгә ләккәнче алгы сызыктан репортажлар әзерләүдән туктамый. Җиңү көнен каршы алганнан соң 1945 елның 15 июнендә Польшаның Згеш шәһәрендә урнашкан хәрби госпитальдә вафат була. Кабре шәһәр зиратының хәрбиләр участогында. Казандагы бер урамга Гадел Кутой исеме бирелгән. Мөштәри урамындагы сугышка кадәр Кутуевлар гаиләсе яшәгән йортка мемориаль такта куелган.